Яхшы гына форма таптык дип уйлыйбыз. Без менә Казанда гына түгел, Алабугада очрашу булды, менә Чаллыда, республикада эшләнә торган эшләрне күрергә мөмкинлегебез бар. Ниндидер яңа очрашулар, яңа кешеләр белән танышырга мөмкинлек бар. Һәм һәрбер очрашу ул бер очрашу бер гомер. Шуңа күрә вакыт табып сез монда килдегез, безнең белән аралашасыз, үзегезне борчыган мәсьәләләрне безне алда куясыз. Әлбәттә, булар барсы да барыбызны да борчый торган мәсьәлә. Әгәр дә безне һәммәбезне, безнең нигез, безнең татарлыгыбыз, безнең телебез, безнең гырыф-гадәтләребез, динебез, менә ул мәсьәлә нәрсә генә эшләсәк тә, менә без үзебезнең шул милләтебезгә нигезләнәбез. Шуңа күрә сез инде теге эшсез йөри торган кешеләр түгел, һәммәгезнең ниндидер бизнесы бар, нәрсәдер эшлисез, шөгыльләнәсез, акча эшлисез. Шул ук вакытта менә җаныгыз, күңелегез милләткә, гырыф-гадәтләребезне сакларга, киләчәктә дә киләчәк буыннар шушы без алып барган эшне киләчәктә барлар дип ышанып, шулай бергә эшлибез. Әлбәттә, безнең конгрессның роле бик зур. Менә Закиров та, Шахразиев та актив рәвештә аларның коллегалары да, кая гына барсак та, безнең Россия өлкәләреме, чит илдәме, без ниндидер җай табып, үзебезнең милләттәшләребез белән очрашып, сөйләшәбез, җайларын табабыз, аралашабыз. Менә көчтән килгәнчә ниндидер урыннарда булган мәсьәләләрне хәл итәргә тырышабыз. Барбер без килгәндә караш бераз икенчерәк, зур абзыйлар даган сезнең оешмаларга икенче төрле карый башлауларыннан соң Шахразиев инде ул хөкүмәтнең әгъзасы, кая барса да аның белән очрашырга кирәк. Татарстаннан килгән хөкүмәт кешесе очрашмыйча булмый. Шуңа күрә ниндидер эшне алып барабыз. Безнең фикеребез, уебыз, менә сез дә, без дә бер төрле уйлыйбыз, бергә эшлибез. Әлбәттә, һәммәгез төрлечә күрә, ничек бу эшкә файдалы булырга. Шуңа күрә мин бәхәсләшмим. Менә әйткәнчә, безнең иптәшебез фонд эшлик дигән кредитлар бирик. Ул әйбәт фикер. Һәр эшнең бар җае, һәр эшнең бар эчтәлеге. Әйтик, мин әгәр дә кредит бирә торган кеше булсам, мин банкта эшләргә тиеш. Бүген көндә мин банкта эшләмим. Шул ук чакта ничектер элемтәләрне, бүген көндә бит продукция җитештерү генә түгел, әле продукцияны каядыр чыгарга кирәк, сатырга кирәк. Бүтән ниндидер инновационный проектларны каядыр хәл итү. Монда күрешкәндә, сөйләшкәндә ничектер җайларын табырга була. Шуңа күрә минем нәрсә әйтәсем килә. Әлбәттә, эшмәкәрләр урыннарда, Татарстанда ул ничектер укыту мәсьәләсе дә, эшмәкәрлек мәсьәләсендә дә ниндидер бер җае бар. Читтә булган татарларга бу мәсьәлә авыррак. Әлбәттә, сез ничектер үзегезнең җаегызны андагы урындагы хуҗалар белән мөнәсәбәтләрне төзә белергә кирәк. Аңа карамастан, менә кая барсам да, ниндидер губернатор мәниме татар халкыннан зарланганы. Аллага шөкер, кайда татар кешесе булса да, бар җаен таба, кешесен таба, эшен таба, матур итеп эшлисез. Без бит барыбыз да татар халкына бер горурлык. Менә без бүген Төмәннән килгән абзый белән очраштык, сөйләштек. Ул дөнья күләмендә күренекле доктор. Менә шундый кешеләр безнең бик күп татарлар арасында. Без алар белән горурланырга тиеш, без аларны күрсәтергә тиеш, безнең алар белән мөнәсәбәтебез булырга тиеш. Әлбәттә,
Мен Татарстан президенті боларак, Аллаһ Тағала түгел, сезнең кебек кеше. Ниндер нәрсәдер эшлим, нәрсәдер эшләп бетерә алмыйм, нәрсәдер күрәм, нәрсәдер белеп бетерә алмыйм. Шуңа күрә һәммәбез дә кеше, һәммәбезнең ниндер көчле яклары бар, җитешмәгән яклары бар. Шуңа карамастан барбер эшләгәндә ниндер бер үзебезнең изебезне калдырасыбыз килә. Менә мин уйлыйм, менә шулай итеп эшләгән вакытта татар халкы бит ул татар Россия күләмендә икенче, руслардан соң күләм буенча без икенче халык. Менә хәзер перепись булачак. Бу мәсьәләдә дә без бергә булырга тиеш. Без бит икенче булып каласыбыз киләдер, барбы? Беренче инде ул беренче. Беренче турында сөйләшә, икенче булырга кирәк. Шуңа күрә бу мәсьәләдә дә сезгә без карыйбыз, сезгә таянабыз, сезнең белән бергә эшлибез. Ул һәммәбез өчен дә кирәк. Ул Минихановка түгел. Мин бүген президент, иртәгә бүтән эштә. Ул безнең татар халкына, ул барыбызга да кирәк. Киләчәк буыннар өчен кирәк. Икенчесе менә әлбәттә глобализация тел мәсьәләсе. Тел мәсьәләсе бик җиңел мәсьәлә түгел. Бу мәсьәләне төрле кеше төрлечә аңлый. Әгәр дә үзеңнең башыңа бу тел бәләсе килеп төшмәсә, син аны аңламыйсың. Читтә караган кеше улан нәрсәгә булар бәхәсләшә микән? Ни нәрсә җитми инде буларга? Ул аңламый. Моның өчен менә үзең шушы кеше урында булырга кирәк, шуны тыйырга кирәк. Менә ул кешеләр алай була алмый шул. Алар уйлый, менә барсы да бүтән төрле. Ничек булса да бу мәсьәләдә ниндидер менә җае табылды. Ул мәсьәләдә менә бар безгә анда урыннар табып, мәчеттәме, ниндидер мәктәпләрдә урын табыпмы, бу мәсьәләне барырга кирәк. Иң көчлесе тел мәсьәләсендә гәрәфәттә менә үзебездә йортта балалар белән аралашу. Менә барыбызда тиз генә кадерле дуслар, шат сезне күрергә. Аннан соң иптәшләр барысы да урысча, татарча гына мин сезгә урысча сөйләйм. Ул татарча сөйли алмыйбыз. Ул бик тә сөйләр. Менә ялт итеп чыгып, мотор итеп, менә монда татарча чыгыш ясый алмый. Менә ике җөмләне өйрәнә дә чыга да, аннан соң инде не пишик. Барыбер аның юк икән, юк, ул бар татар кешесе. Без әгәр татарча сөйләшә алмый, ул татар түгел дисәк, дөрес булмый. Ул татар, аның җаны татар булырга тиеш. Но татар җаны булса, ул ничектер тырышырга тиеш, вата сука булса да татарча сөйләргә, өйрәнергә, йортта балалар белән, балаларны татарча өйрәтергә кирәк. Әгәр дә үзеңдә юк икән, киләчәктә менә безнең буындан соң бу бит бөтенләй бетергә мөмкин. Әгәр дә менә укыту системасында бу әйбер юк, хәзер яшьләргә бу әйберне аңлатырга кирәк. Ул әйтә, нишләп мин татар теле белән? Миңа английский кирәк, миңа французский, китайский кирәк. Нәрсә миңа кирәк? Ул бит уйламый, менә картайыр безнең кебек бер вакыт яше булгач, нәрсә мин эшләдем? Мин нинди милләт кешесе? Мин нәрсә үзем кем? Ул чакта соң була инде. Менә шуңа күрә шундый хәлгә калмасын өчен без үзебезнең үрнәктә бу эшне алып барырга тиеш. Һәммә нәрсә эшләсәң дә барыбер акчага килеп терәлә. Шуңа күрә сезгә мөрәҗәгать итәләр. Бәлки кайбер чакта аптыратып, безне дә аптыраталар инде, бездә дә җитә. Ну, Татарстаннан гына бу мәсьәләне хәл итеп булмый. Бу мәсьәлә акча мәсьәләсе, бизнес мәсьәләсе, һәр кеше үз урында табарга тиеш үзенең җаен, үзенең диен. Әгәр дә мин бер корпорация итеп бөтен конгресс аша сезнең белән эш мәкәрлекне алып бара алсам, мин бик булган кеше булырмын. Мин аны булдыра алмыйм. Мин аны алдан ук әйт. Мин сезнең белән бергә барырга риза. Мин инде фикер бирергә риза.
Әгәр дә мин чыгып сезгә әйтсәм, җегетләр, менә әйтегез нәрсә кирәк, шуны барсындан әйтәбез, ул дөрес булмый. Аңа карамастан, менә әгәр дә мин кемнедер, кем беләдер таныштырдым, кемгәдер ниндер киңәш бирдем, андый фикерләр, или минме, минем коллегаларыма, бит бүгенге көндә күп әйберләргә өйрәнергә кирәк. Тәҗрибә, бәлки безгә ниндидер семинарлар, ниндидер информационный перечень, обмена информацией. Ул әйберләрне без эшли алабыз. Шуңа күрә мин барысын да язып алдым. Һәммәгезнең чыгышында ниндидер теге фикерне ризамы мин аның белән юкмы, мин язып алдым. Һәммәбез төрлечә уйлый. Ул әйбәттә әле без шулай уйлавыбыз. Барыбер нәрсә ничек кемдер нитсә дә, менә сезнең монда килүегез, ул инде без бергә, без көчле дигән сүз. Шуңа күрә сезгә һәммәгезгә дә уңышлар, тынычлык, исәнлек, кабат безгә күп мәртәбә шулай күрешергә насип булсын. Уңышлар сезгә, рәхмәт.